Киләсе котлау хаты ямле Базытамак авылы якларына ашкана. Бар дөнья күңелле итеп яңа елларны каршы алган мәлдә безнең гаиләбез икеләтә шатлык һәм куаныч кичерә. Безнең өчен иң кадерле, иң хөрмәт иткән кешебез, барыбыз өчендә ныклы терәк булып, игелекле гомер итүче, тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, Сәгыйд Фәтих улы Сахауевның 3 гыйнвар көнне матур гомер бәйрәмен, 60 яшьлек юбилеен каршы ала. Сөеклебез 1960 елда Базытамак авылында Маусуп Камал һәм Фатих Абагауфлар гаиләсендә дөньяга килә. Шул ук авыл мәктәбендә белем ала башлый. Арытаба гаиләләре белән Үзбекстанга, Солдатский шәһәренә күченеп китәләр. 1976 елда 8 сыйныфны тамамлаган үсмер егет эретеп ябештыручы өйрәнчек итеп заводка эшкә алына. Шулай итеп, кадерлебез гомерлек һөнәрен бала чаганан ук дип әйтерлек сайлап ала. Аның бар нечкәлекләрен ныклап үзләштерергә тырыша һәм узакламый эшенең остасы да булып китә. 1978 елда армия сафларына алына. Изге бурычын үтәп кайту белән тик тормас егет Ташкентта урнашкан авиация заводына урнашып, яраткан эшен дәвам итә. 1982 елда язмыш аны туган якларына алып кайта. Шул мәлдә безгә аның белән танышып, кавышырга насыйп булды. Тагы Ташкентка китеп, 1984 елда тормыш кырып җибәрдек. Анда яшәгәндә тормышыбызга ям тәм өстәп, бер кызыбыз һәм 2 улыбыз дөньяга килде. Дөньялар үзгәреп китү белән туган якларыбызга әйләнеп кайттык. Икебезнең өчен туган булган Базытамак авылында төпләндек. Монда да кадерлебез һәр көнен тырыш хезмәт белән үткәрде. Башта колхозда, арытаба районда газ кертү өлкәсендә эшләде. Себер якларында да йөрергә туры килде. Кайда гына эшләмәсен, хөрмәт иттеләр үзен. Назлап үстергән балаларыбызны бергәләп аякка бастырдык. Өчесенә белем биреп, тормыш юлына чыгардык. Улларыбыз да әтиләре юлыннан атлый. Бергә Себер якларында эшләделәр. Хәзер инде икесе гаиләле. Бүген дә хаклы ялдамын дип тормый кадерлем. Кулнан килгәнчә халыкка хезмәт күрсәтә. Өлкән улына автомастерскойында ярдәм итә. Без кадерлебезне 60 яшьлек күркәм юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Алда көннәрендә гел шатлык кына кичереп яшәргә язсын. Балаларының, аныкларының кадер хөрмәтендә гомер итсен. Мин язмышыма бик рәхмәтлемен, юлымда сине очратканыма. Аллага шөкер инде. 36 ел иңгә иң куеп тату гомер итәбез. Тагын күп еллар әле шулай дәвам итсен. Кешелекле бит син, олы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга, синнән газиз кеше белмим бармы, без бәхетле, тик син булганга. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек сиңа, олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Сине яратып, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәнзәлия, кызың Рима, улларың Роберт, Камил, киленнәрең Лира, Алсу, оныкларың Марсель, Альберт. Хөрмәтле юбилярыбыз Сәгыйд Фәтих улы, иң якын кешеләрегезнең матур теләкләренә кушылып, без дә сезне 60 яшьлек күркәм юбилейгыз белән ихлас тәбрик итәбез. Киләчәктә дә балаларыгыздан, оныкларыгыздан тик игелек күреп, Фәнзәлия апа белән бергә тормышка сөйнеп кенә яшәргә язсын сезгә. Алдагы музыкаль бүләк тик сезнең өчен яңгырый. Күзгә карап моңаясың, ак шешеләрең ат саныйсың. Әллә инде йөрәгемне
koman yaş Sin koman şiberelle Zıngına güller şişke vartamay Mattur güller var gözünde Jayır ışıklar sirpettir yılmaysa Yeşillik balkanında yüzünde Jayır ışıklar sirpettir yılmaysa Yeşillik balkanında yüzünde Hey eytüelle kartayan dip Üzümelle uzakımda Minemşin sin koman yaş Sin koman şiberelle Eytüelle kartayan dip Üzümelle uzakımda Minemşin siz koman yaş Siz koman şiberelle Mağlayma şehirken bir de yoqa Ok şişeler bir yallar bizege Bartaymayız ulğaydıqına Tiksinidirmeyip qaynar hislerine Şulay mufa Bartaymayız ulğaydıqına Qaynar bizlerine Hey eytüelle partayan dip Üzümelle uzakımda Minemşin sine koman yaş Sin koman şiberelle Eytüelle partayan dip Üzümelle uzakımda Minemşin siz koman yaş Siz koman şiberelle Eytüelle partayan dip Üzümelle uzakımda Minemşin sine koman yaş Sin koman şiberelle Minemşin siz koman yaş Siz koman şiberelle Minemşin siz koman yaş Siz koman şiberelle